Не выходите на улицу без острой необходимости. Выходя из дома, используйте защитные маски и перчатки. Любой из нас может быть носителем инфекции, даже не зная об этом. Baklar var. Skripkalar deyip bizimden yedi. Ekiblerin kiye karar var. Saqlanish arası dezinfeksiyalar xizmatlarimiz. Şurada bildim de pullarını Нәрсе çok лежит yedim. Нәрсе лежит. Kış salonu bilen şu an yok. Постоянно общаться итәргә телефоннан. Медицина битлекләре, перчаткалар белән обеспечиваться ителергә тиеш. Урамда 100 метр йөннән ераклыкта гына прогулкага чыгып йөри алалар инде. Безнең инде паркларда, стадионнарда халыкның булуы катгый тыела. Махсус номерга үзенең паспортный данныйларын һәм инде кайда барасын, ни өчен барасын, ул анда язырга тиеш. Без аны ачык карый алабыз. Самайда соғында бит эшләр тотылган инде. Нигә чыктыгыз сез? Ярам чыгара. Разрешение алмадыгыз. Андай разрешение бирелә. Saya sakit pakai daun bis rapiskan. Патруль вакытында безнең 2 кеше ачыкланды. Алар Актаныш район центрыннан күрше авылга эш буенча барган булып чыктылар. Хәзерге вакытта алар белән тикшерү эше алып барыла. Әгәрдәге урамда тоткарланган кешеләрнең административ кодексның бузучырагы ачыкланса, алар административ җаваплылыкка тартылачаклар.